Қадірлі қонақлар, иқтибар әсіреңне болса, мен сізге әйтелейім. Мен бүгін, міне біз бүгін бик шатпыз. Мен бірінші тапқыр, ләкті міне шушындай бинаға, аны квартирда айтып болмай. Мен көрдім, шатланып, біздің Татарстан яшьләре жоғалып қалмыйша, Мәскәүдә рәхәтләнеп тұрып, жәйіліп, іш итәләр, яшиләр, үзләренең татар икәнлекләре белән ғрурланып. Менә мин шок каттым дип әйтеп тә булмый. Мин бик шатмын, бик зур рәхмәт сезгә. Мәскәүдә жоғалып калмагансыз. Үзегезнең татар икәнлегегезне рәхәтләнеп торып, сиздереп, ғрурланып яшисез. Бик шатмын. Фәнис кая качты? Менә мин хәзрәтенә жоғалып калдым. Сезгә мөмкин булса, миңа әйтегез. Татарча, урысча, нинди ике шигырь? Бер татарча, бер урысча укысам ярыймы? Узак торды бу көз, күчмә кошлар киткәнгә дә 5 былтыр. Ак кайында сыңар яфрак туңа, калтырана, кемнәр җылытыр? Эшкә барган, кайткан чакта карыйм, көтеп йөрим. Кайчан үзелер? Кайчан үзелсә дә ул соңгы бит сизелми калмас, сизелер. Җилләр ачы торганда, күз алдымда üzülüpler düştü bir künne. Soңгы яфрак салкын суга düştü. Тыныч булган жаным селкенде. Ничә тапкыр соңгы яфраклар üzülüp düşкәндер. Безгә сизелми. Яфраклар язын тагын чыгар. Соңгы өмет ике üzülми. Шушы. Аннан соң менә Фәнис булгач, үпкәләмәгез, аңа багышлап бер кызык шигырь укыйм. Анна Акопян. Аңларсыз. Между нами никогда ничего не будет. Это право не беда. Осень души студит. Вне греха мы, вне суда знают, не осудят. Между нами никогда ничего не будет. Утечет в песок вода, жизнь свою открутит. Между нами никогда ничего не будет. Только сердце иногда меня ночью будет, потому что очень жаль, что между нами никогда ничего не будет. Шапки-то имя.